إلهي أمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر منسا وفي القيامة شفيعا وعلى صراط نورا وفي الجنات رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما يا رب безнең тарафтан укылган җомга намазыбызны, кылган тәсбихларыбызны, зикерләребезне, догаларыбызны, укыган Коръән сүрәләрен, аятларын кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Я Раббым, әгәр дә гыйбадәт кылуларыбызда бәндәчелек белән хата, кимчелекләр, ялгышлар, җитешмәгән урыннары булса, киң рәхмәтең белән гафу әйләсәң иде. Хәзерге минутларда укылган аятьләрдән булган әҗер-савапларын сөекле пигамбәребез Мухәммәд алейһиссәлам, Адәм алейһиссәлам, барлык пигамбәр, әнбияләрнең рухларына ирештерсәң иде. Шулай ук мәхәлләбездән дога яткан, үз хозурыңа иман белән күчкән булсалар, Абдулла абабай улы Шамил абыйның, Мөфтирахман абыйларның, Морат абыйларның, Азат абыйларның, Наил абыйның һәм башкаларның, йа Раббым Аллам, рухларын шат кылып, каберләрен нурлы итсәң иде. Аларның дөньяда эшләгән изге гамәлләрен кабул кылып, арттырсаң иде, белеп яки белми кылган гөнаһларын киң рәхмәтең белән гафу итсәң иде. Йа Раббым, исән булганнарыбызга чын мөселманнар булып яшәп, барлыгыңа, берлегеңә ышанып, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүләребезне насыйп итсәң иде. Ил-көннәребезгә тынычлык, бәрәкәт бирсәң иде. Авырулардан, кайгы-хәсрәтләрдән, бәла-казалардан имин кылсаң иде. Я Раббым Аллам, һәрберебезнең эшләгән изге гамәлләребезне, ниятләребезне дөрес иттереп кабул иткән булсаң иде. Белеп һәм белми кылган гөнаһларыбызны гафу иткән булсаң иде. Йа Раббым Аллам, бер-беребезне рәнҗеткән, ачуландырган булсак, бәхилләшергә насыйп әйләсәң иде. Озын һәм хәерле гомерләр кичереп, үз хозурыңа да Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расуляллаһ дип кайтуларыбызны насыйп әйләсәң иде. Йа Раббым, мәчетебезгә дип бирелгән хәер-садакалар, күрсәтелгән ярдәмнәрне шулай ук мохтаҗларга Күрсәтелгән ярдәмнәрне риясыз иттереп кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Аллаһы Тәгалә кабул итсә иде. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Тәмам.